Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Кырдан икмәк төягән машиналар агыла башлады. Республикада уракка төштеләр. Район буенча бары 44 мең гектардан артык бертөкле һәм бертөкле хозаклык культуралар суктырасы бар. Шуның 16 меңгә якын инде көзге бодай культурасы. Бер гасырлык юбилей. Харрасова Минсафа Сираевна үзенең 100 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Иң теләгәнем яшьләр өчен күңелләрендә дөрестлек булсын. Менә шул. Дөрес күңелле кеше ялгыш юлга керми ул. Туры бара, кыйгаймый. Матур һәм уңайлы булачак. Әлбәттә, безнең ишегалды программасы буенча эшләр дәвам итә. Расширяется дорога, раскопаны тротуары, старые бордюры все убрали. Скоро будет этот новый красивый двор. Татарстанда уракка төштеләр. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, кайбер районнарда хуҗалыклар көзге бодайны суктырып карарга кирешкән. Татарстанда быел бертөклеләр мәйданы 1 миллион 276 мең гектар тәшкил итә. Моннан тыш, көзге рапста өлгерү стадиясендә. Аның мәйданы быел 16 мең гектар диелә хәбәрдә. Уракка беренчеләрдән булып кирешкәннәр арасында Азнакайлылар да бар. Бу уңайдан районның Азнакай агрофирмасы хуҗалыгының көзге бодай басуында авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчелеге, белгечләр, механизаторлар катнашында очрашу узды. Басуларда эш барышы белән безнең хезмәттәшләребез дә танышты. Сүз Эльмира Шәрифуллинага. Әлбәттә, безнең ишегалды программасы буенча эшләр дәвам итә. 11 ишегалдында инде эшләр төгәлләнеп килсә, 20дән артык объектта эш тулы куәтенә бара. Төзекләндерү барышын без дә күреп кайттык.
Көнбатыш Капкалар микрорайонында махсус техника иртәнге 8-дән бирле эшли. Биредә бер үк вакытта 5 ишек алдында безнең Ишегалды республика программасы гамәлгә ашырыла. Проект ясаучылар төзекләндерүне комплекслы башкарырга уйлый. Шуңа биредә бер юлы берничә Ишегалды үзгәреш кичерә. Эшләр Зарипов урамы 5, 11, 13А, 13Б, 17 һәм 21 адреслары буенча алып барыла. Программа асфальтны яңартуны һәм тротуарларны төзекләндерүне генә түгел, бордюр ташын алыштыруны да күздә тота. Расширяется дорога, раскопаны тротуары, старые бордюры все убрали. Скоро будет новый красивый двор. Азнака егете Рәзил Гыйбадуллин җәй көнне безнең Ишегалды программасында йөк төягеш йөртүчесе булып эшли. Шәһәр территорияләрен яңарту һәм үзгәрешләрне күреп халыкның шатлануы мөһим ди. Әлеге вакытта яңа балалар мәйданчыгы астына җирне тигезләү белән шөгыльләнә. Эшләр ахырында биредә яңа балалар һәм спорт мәйданчыклары, киңәйтелгән автомобиль кую зонасы һәм яңартылган урам яктыртулары булачак. Эшләр тулы куәтенә бара һәм план буенча августта тәмамланырга тиеш. Быел Әлмәт районында безнең Ишегалды программасын гамәлгә ашыруга республика бюджетыннан 474 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган безнең Ишегалды программасы гамәлгә ашырылган 5 ел эчендә Әлмәт районында 300 Ишегалды яңартылган. Быел аларга тагын 51 Ишегалды өстәләчәк. Халык яңа Ишегаллары балалар һәм өлкәннәр өчен аралашу һәм актив ял итү урыны булыр дип өметләнә. Һәм әле ремонт бетмичә дә уңай үзгәрешләрне билгеләп үтәләр. Дорогу сделали хорошо, на машине удобно кататься. Новые асфальты, расширение идет, конечно. Очень нравится даже. Это очень даже хорошо, что стали вот обновлять вот эти дворы. А то были совсем крохотуличные. Ни машину не поставить, ничего. Түбән Мактамада Дивонская урамы 46 адресы буенча да хәзер уңайлы һәм матур. Монда юл эшләре тулысынча төгәлләнеп, яңартылган урам яктыртулары урнаштырылган, эскәмияләр һәм мусор өчен урыннар куелган. Августта барлык яңартылган Ишегалларында бәйрәм чаралары башланачак һәм традиция буенча иң актив яшәүчеләрне бүләкләр көтә. Татарстанда утилләштерү мәктәбе электроника программасы үсеш ала. Ул хезмәт күрсәткән техниканы экология яктан дөрес итеп эшкәртүгә юнәлдерелгән. Республиканың экология министрлыгы мәгълүматлары буенча 2025 елның январыннан эшкәртелгән җиһазларның гомуми күләме 45 тоннадан артып киткән. Программа экологик иминлек милли проекты кысаларында тормышка ашырыла һәм юридик һәм физик затларга алга таба эшкәртү өчен иске техниканы бушлай тапшырырга мөмкинлек бирә. Инициатива полигоннарда куркыныч калдыклар санын киметүгә һәм әйләнә-тирә мөхиткә тискәре йогынтыны киметүгә ярдәм итә. Республикабызда соңгы 10 еллар эчендә кулланышта булган батарейка һәм аккумуляторларны җыеп утилләштерү дә дәвам итә. Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгы моның өчен хәтта махсус бәйге дә уздыра. Анда балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм мәктәп укучылары, шулай ук республиканың мәгариф учреждениеләре катнаша. Мисал өчен, соңгы 5 елда Татарстанда бу акция кысаларында 166 тонна туклану элементларын җыеп тапшырганнар. Аларны гадәттә махсус оештырылган кабул итү пунктларында туплыйлар. Узган атнада шулай җыелган кулланышта булган шималны махсус бункерларга тиеп озаттылар. Әлеге калдыклар куркынычлыкның 1 классына керә. Чөнки аларда бик күп зарарлы элементлар бар. Табигатьтә мондый матдәләрнең булуы аның пычрануына китерергә мөмкин. Әлеге калдыклар икенче шимал буларак кулланылырга тиеш түгел. Шуңа күрә аларны тиешенчә утилләштерергә кирәк дип хәбәр итә Татарстан Республикасы экология министрлыгы матбугат хезмәте. Әлмәт районында 100 яшеннән арткан 15 кеше яши. Бүген тыл хезмәтчәне Харрасова Минсафа Сираевна үзенең 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Аны туган көне белән котларга туганнары һәм якыннары, шулай ук район хакимияте вәкилләре җыелган иде. Район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова юбилярга нык сәламәтлек, иминлек, туганнары һәм якыннары арасында озын гомер теләде. Бер гасырлык тормыш тәҗрибәсе булган апа белән безнең төшерү төркемендә аралашып кайтты. İn tilәгәнем яшьләр өчен күңелләрендә дөрестлек булсын. Менә шул. Дөрес күңелле кеше ялгыш юлга керми ул. Туры бара, кыйгаймый.
Минсафа апа тормышының төп асылы итеп гаделлекне һәм намуслыкны саный. Юбиляр 1925 елның 16 июлендә Ознакай районының Югары Стәрле авылында туа. Аның яшьлеге Бөек Ватан сугышының авыр елларына туры килә. Ачлык, ялангачлык кичерсә дә, җиңү турындагы хәбәр аның хәтерендә бүгенге көнгә кадәр сакланып кала. Bir ир бала шаба келді де отырды жағалы. Өзі жылай, өзі сөйлей алмай бір нәрсе. Нәрсе болды, бабайлар келді бетін харике балар, туваларын тұтып. Нәрсе болды ұлым. Бабай соғыш біткен. Кешкілі күліп қабарғызды. Ошлық вақыт бетмені хәлі yok баланың да. Шуннан бір бабай бетін зажитішіне ерағайы. Оның ипиі бар екен. Олды да мына шай орталай білді де ұлым мәлі тұтайлы. Кружка біле сүтке берді. Оша, онları söylersin yeme. Вот шулай тұрып ошаттық, ұзаттық дегені кеш біле күліп қажиылдық. Шунан күліп қажиылдық бүтін кіші. Қойсысы жарылай, қойсысы жылай. Түйініш бетінні шуны шақлы 4 жыл бойы барды бет соғыш. Мәктәптә укыганда ук Минсафа Сираевна фермада авыл хуҗалыгы эшләрендә эшли. 10 сыйныф тәмамлап колхозда комсорг, хисапчы, баш хисапчы урынбасары булып эшли. Чәчүдә һәм уңыш җыюда еш катнаша. Ул чағында сәғат біле эшлемедік бит. Кім құяш шыққаннан, құяш байығыншы сен басуда. Вот шының үшін ул чағында бір бек шүстілі қызымыз бар ешіл. Әлі құяш жоғары, бригадир жоғалы, 3 сутыйма, 4 сутыйма, білген жоғалы деп жырлап ередір. Құяш батқаншы күтәбіз бет басуда. Әлмәткә күчеп 1961 елда Әлмәт электр шелтәре идарәсендә бухгалтер булып эшкә урнаша. Шунсында әйтеп узыйк, Минсафа Сираевна 75 елдан артык хезмәт стажы булган Мурзиннар хезмәт династиясенә нигез салучы. Менә үзем гомер буе шул сетевая компанияда эшләдем. Гомер буе хөрмәтләрен күрәм. Алланың рәхмәте белән исәнлекләре өчен булсын. Шулай дип үземнең изге теләкләремне тапшырам. Ире Тәхиулла абый белән алар 34 ел парлыгын итеп 3 бала үстергәннәр. Хәзер юбилярның 7 оныгы һәм 9 сыныкчыгы бар. Человек, закончив хорошо школу, ничего не растеряла и детям своим дала возможность тоже жить хорошо в этой жизни. Но маме только здоровье. Маме только здоровье, чтобы семья была такая же большая, дружная. Она привечает всех. Так что вот вы увидели, все ее любят и думаем, так и будет продолжаться. Бу кешеләр өчен яшь киртә әҗәй туктап тору өчен сәбәп түгел. Сүз Славянка клубының актив, максатчан һәм күтәренке рухлы вәкилләре турында. Катнашчылар кояшлы кызу көннәргә, бакчада өлгерүче яшелчә һәм җимешләргә, оныкларның кунакка кайтуларына карамыйча, үзләренең иҗатка һәм спортка мәхәббәт белән тулы булган очрашуларын дәвам итәләр. Аларның чираттагы репетицияләрен без дә күреп кайттык. Ишке гармония бәхетле тормышка алып бара. Валентина Вершинина шулай дип уйлый. Шуңа сәламәтләндерү һәм иҗади дәресләрдә теләп катнаша. Катнашып кына да калмый, 76 яшендә спорт очрашуларын үзе уздыра һәм Славянка клубы белән дә җитәкчелек итә. 62 яшендә пенсиягә чыккач, ул буш вакытны файдалы итеп уздырырга кирәклеген аңлый. Шулай итеп йоганы өйрәнә һәм башкаларны да өйрәтә башлый. Теләүче пенсионерларга да кешенең килә торган катлаулы булмаган техникаларны күрсәтә. Мондый күнегүләр тынычлык табарга һәм физик яктан камилләшергә ярдәм итә. Когда люди приходят, Безгә килгәндә алар бер төрле кыюсыз була. Ә бездә шөгыльләнә башлагач, алар шунда ук ачыла. Бигрәк тә бәйрәмнәргә әзерләнгәндә. Мин барысы да катнаша дип әзерләнүнең башында ук әйтәм. Һәм кызларның шунда ук яңа сәләтләре ачыла. Кемдер бии башлый, кемдер җырлый, кемдер сәхнәдә уйный башлый. Чын артистлар, мин аларга һәрвакыт сокланам һәм шиксез рәхмәт белдерәм. кто-то в сценках играет, ну прям настоящий артист. Я всегда восхищаюсь, я благодарю своих девочек. Пенсионер кызлар Иске Әлмәт
мәдәният йортында атнага 3 тапкыр шөгыльләнә. Сәгать ярым күнегүләр ясаганнан соң алар бию түгәрәгенә кала. Анда төрле хәрәкәтләр һәм бию юнәлешләрен өйрәнәләр. Вокал буенча дәресләргә дә яратып йөриләр. Иҗади чыгышлар әзер булганнан соң теләп масса күләм чараларда катнашалар. Соңгы катнашкан проектларның берсе буыннар элемтәсе дип атала. Анда пенсионерлар балалар белән үзләренең осталыклары һәм тәҗрибәләр белән уртаклаша. Аларга менә бөтенесен күрсәтеп, аңлатып, кулларына тоттырып, менә, например, тегү мәсьәләсендә дә инәләр белән эшләү, кулларына тоттырып, менә булайрак кирәк дип, хәтта даже камыр белән эшләгәндә, тукмачлар кисәргә, ничек ясарга камырны, аларга шул хәтле кызык була. Славянка төркемендә якынча 60 кеше. Тренировкаларга даими рәвештә 25-тән 40-ка кадәр пенсионер йөри. Җәй көне бакчаларда эш, оныклар кунакта булганга кешеләр саны әзрәк. Тик көздән яңадан зур составта очраша башларбыз дип өметләнә кызлар. Без сәламәтләндерү һәм иҗади дәресләргә йөри торган группа гына түгел, инде зур бер тату гаиләгә әйләндек дип ассызыклыйлар. Бер-берсен тыңлый, ярдәм итә, тарихлары, шатлыклары һәм кайгылары белән уртаклаша. Башкалар турында да онытмыйлар. Үземдә токмач кискәнем бар, апарганым бар, 20 йомыркага, булай, солдатлар бит алар бик якын безгә. Шуңа әбиләр аларга булышырга тиеш. Нәрсә кирәк аларга, тырышабыз инде эшләргә. Алар бит безнең малайлар, балалар безнең. 15 ноябрьдә Славянка клубы үзенең 10 еллыгын билгеләп үтәчәк. Кызлар үзләре өчен мөһим һәм матур датага яңа иҗади чыгышлар инде әзерли дә башлаганнар. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.